Таза сау килеш өйгә әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Бергә-бергә яшәргә насыйп булсын. Бетсен бу сугышлар. Тынычлык урнашсын инде наконец-то. Ниятебез шундый инде. Исән-сау кайтсыннар җегетләр, исән-сау кайтсыннар улларыбыз, энеләребез, ирләребез, әтиләр, алар булса. Исән-сау кайтсыннар дип уйлыйбыз. Рәхмәт. Ният шушы. Әйе. Шушы ниятләр белән хәерле догалар, хәерле вәгазьләр сөйләнеп, шушы вәгазьләр аркылы тагын да сез күңелләрегез нечкәреп, барыгызның да күңелләр нечкәреп, догалар кылсак иде, Аллаһ Тәгаләгә ирешеп, Аллаһ Тәгалә балаларыбызга, туганнарыбызга, якыннарыбызга иң хәерле рәвештә әйләнеп кайтып, И монда да, инде бу дөньяда, үзебезнең тормышта да иң хәерле рәвештә яшәргә, хәерле гомерләр насыйп итсә иде дигән теләктә калабыз. Амин.